Җәмгыятьнең социаль төзелеше темасы буенча практик өлешебез. Балалар, үзебезне тикшерик. Нинди билгеләр, критерийлар буенча җәмгыятьтә төрле страталарны бүлеп чыгаралар? Икенче сорау. Социаль тигезсезлек нәрсәдән чыгылыш таба? Аның сәбәпләре нинди? Өченче сорау. Социаль мобильлек дип нинди процесс атала? Социаль төркемнең төп билгеләре нинди? Социаль төркемнәрнең төп төрләрен әйт. Ә хәзер балалар, сезгә таблицаны дөрес тутырырга кирәк. Беренче баганада вертикаль мобильлек бирелгән, икенче баганада горизонталь мобильлек. Үзегезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән чагыштырып, хаталарыгызны табып, дөрес иттереп таблицаны тутырыгыз.
Өченче бирем. Түбәндәге күрсәткечләргә таянып, безнең җәмгыятьтәге типик урта сыйныф вәкиленең социаль портретын төзә. Белеме, аилә хәле, керемнәрен, чыганагы һәм уртача күләме, яшәү урыны, шәһәр яисә авыл, торак шартлары, ял итү рәвеше. Җәмгыятьнең социаль төзелеше темасы буенча практик өлешебез тамам. Киләсе дәресләребезгә кадәр